Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айрат Ринат улы Хәмитов. Айрат Ринатович, хәерле көннәр. Хәерле. Ничек сезнең кәефләрегез? Аллаһка шөкер. Айрат Ринатович, менә сез бит инде җитәкче буларак, кырысрак кеше. Шуңа күрә менә сезнең елмаеп утыруыгыз безнең өчен бүген бик зур бәхет. Менә сезнең шушы кәефегез шәп булуыннан файдаланып, әйдәгез әле сезнең белән сөйләшеп алыйк әле. Әлбәттә инде ансамбльнең сәнгать җитәкчесе буларак, без инде сәнгать турында сөйләшербез, ансамблебез турында сөйләшербез. Менә бүгенгесе көндә безнең коллективыбыз белән идарә итү җиңелме? Гомумән сәнгать әсәрләре буенча мәсьәләләр җиңел биреләме бүгенге көндә коллективка? Һәм гомумән ансамбль нәрсә белән яши бүгенге көндә? Рамил, кызык сорау бирдең. Әйдә башлап җибәрик. Икенче төрле. Беренче сорауым булды, сәнгать җитәкче буларак авырмы дип. Шуннан да ансамбль бит ул бит үзенең иебез. Шуңа күрә монда кырыс булырга да кирәк. Җитәкче бер кеше дә яратмый. Ул шулай булырга тиеш тә. Әни димәктән җитәкче ул таләпчән булырга тиеш. Һәм инде ул шул ук вакытта урысча әйткәндә кнут и пряник. Чыбыркы белән пряникны тигезләсән, шуңа күрә ансамбльдә тынычлык һәм инде иҗат булырга тиеш. Күбрәк иҗат. Иҗат димәктән җыр һәм бию ансамбль иҗади чишмәсе бер кайчан да сыйкмый. Шуңа күрә безнең планнарыбыз бик дәү. Димәктән безнең бит инде декабрьдә юбилей ансамбль. 85 еллыгы ансамбль. Шуңа күрә матур итеп, гөрләтеп узарга ясын. Шуңа күрә уйда яңа программа эшләү. Һәм инде аны матур итеп тамашачыга күрсәтеп, һәм инде үзебезнең сандыктан чыгарып матур итеп яңа юнәлешләр белән күрсәтеп үзебезнең борынгы киләребезне бүгенге көндә заманча эшләп аларны һәм инде үзем беләсез бит эстрадада күбрәк эстрада җырларын җырлыйлар. Менә үзебезнең борынгы җырларыбызны сузылып җырлый торган җырларыбызны бик сирәк җырлыйлар. Аннарсын ансы да бар. Җырлый белмиләр. Әйе шул. Шуңа күрә монда җырчының да телесе бар. Әйтүемчә беләсез бит минем гадәтемне. Бөтен кеше җырлый, бөтен кеше бии, бөтен кеше уйный. Ничек итеп уйныйлар, ничек итеп җырлыйлар, ничек итеп бииләр. Менә шуңа күрә шул бөтенесе дә менә ансамбль дәрәҗәсе бик югары. Ни димәктән менә Россиянең министры культурасы әйтмәшли, Татарстан җыр һәм бию ансамбле ул үзебез Россиянең язык каршы без иң көчле коллективлардан берсе саналабыз. Шуңа күрә минем җыелышларда шул вакытта әйткән вакытта мин бик горурланып утырам. Ансамбль белән Татарстан белән шуңа күрә каягына бармыйк. Без һәрбер дә алда булырга тиеш. Үзебезнең татар милләтенең язык каршы булган ансамбль ул гөрләп торырга тиеш.
Чыннан да менә җыр һәм бию ансамбленә бит инде быел 85 ел тула. Һәм гомер буе ансамбль ул безнең дәүләтебезнең йөзек кашы булды, безнең республикабызның визит карточкасы булды. Кая гына бурсак та безгә карап бит инде татарларның кем икәнен күрәләр. Татарлар шундый булырга тиеш дип уйлыйлар. Шуңа күрә безгә бер кайчанда үзебезнең маркабызны югалтырга кирәкми. Гел үзебезне югары дәрәҗәдә, профессиональ югары дәрәҗәдә тотып эшләп торырга тиешбез. Ярамый гына түгел, алай булырга тиеш түгел. Без һаман да алга булырга тиеш түгел гомумән. Менә соңгы елларда чыннан да сез сәнгать җитәкчесе булгачтан безнең ансамблебезнең репертуары да байды, яңа программалар күп итеп барлыкка килде. Һәм яшь артистлар шулай ук безгә безнең сафларыбызга басты. Менә әйтегез әле, сезгә биюче булганда рәхәт идеме эшләве, әллә инде җитәкче булганда рәхәтме эшләве? Артист булганда анда уйламыйсың. Ансамбльнең политикасы турында, ансамбльнең юнәлеше турында, анда үзенең программасы бар, шул программаны тик эшләп торасың. Шуңа күрә җитәкче булганда әзрәк авырак, чөнки һәрбер әйберне уйлыйсың, һәрбер секундтан уйлыйсың ансамбльнең концерт ничек итеп үтәр икән, тамашачы килер микән. Менә үзегез беләсез, безнең тамашачы белән проблема юк. Аллаһка шөкер, залларыбыз тулы, гомергә шулай булсын. Җитәкче буларга авыр. Авыр. Менә дөресен әйттем. Чөнки бөтен җитәкчегә төшә бит инде, бөтен таякның авыр башы шулай бит инде. Берсе дөрес җырламаса, берсе дөрес биемәсә, димәк җитәкче эшләп бетермәгән дигән сүз. Шулай бит инде. Аннары артист каләгә. Менә ансамбльдә сезнең яраткан артистларыгыз бармы? Бөтенесе дә. Бөтенесе дәйме? Бөтенесе дә ник димәктән, күбесе бит инде алар хәзер менә 20 ел була бит инде мин сәнгать җитәкче, ул инде бер артистның бер гасыры, бер плеядасы. Шуңа күрә күбесе мин алган артистлар дип әйтә алам. Шуңа күрә бөтенесе дә бик күп кеше килә ансамбльгә тикшеренергә, һәм инде биючеләр дә, һәм җырчылар да. Ансамбльдә булырга тиеш затлы җырчылар, затлы биючеләр һәм затлы музыкантлар. Шул вакытта гына ансамбль алга бара. Ни димәктән? Тагын шул бер балык башына кайтабыз инде. Ансамбль ул язык кашыгына түгел, ул татар милләтенең генетикасына кирип калган. Мин оештырган ансамбль түгел бит. Ансамбль тарихы, тарихсыз бер кайчан да киләчәк була алмый. Шуңа күрә шул яктан карап, менә мин Аллаһка шөкер бәхетле кеше, ни димәктән мин бит ансамбльнең 80нче елларда килгән кеше. 35 елдан артыграк эш мин ансамбльдә. Мин затлы җырчыларны күргән кеше. Нәфисә Василова, Ания Туишева, Шамил Ахмаджанов. Һәрберсе хорда басып торган хәбәттә солистлары. Менә Лена Вечаринаның тембрлы тавышлар, андыйлар хәзер сирәк. Биючеләрдән инде минем остазлар бүгенге көндә минем Фирдат Гемадиев, ул Татарстан халык артисты.
Габдрахманов Равил, Татарстан халық артисты, Файзулин, Рамил Дамиралар, Роза Мустафиналар, алар бөтенесе дә мин алар белән эшләгән, шуңа күрә мин беләдем ансамбль нинди булырга тиеш. Яратып эшлисең бит, һәрбер эштә яратып эшләсәң генә алга барып була. Яратмасаң эшен аны эшкә теләк мин карап торам кай вакытта концертларда һәрбер артист үзенең уе бар, һәрбер артистның үзенең ниндидер проблемалары бар. Ну, сәхнә бит андай берне яратмый. Сәхнә ярату инелек үзеңгә таләпчән булган вакытта гына син шул образны, җыр образында, һәрбер җыр бит ул театр, спектакль, аны җиткезергә кирәк. Күңелендән, йөрәгеннән чыгармасаң, бер кашанда халыкка барып җитә алмый, шуңа күрә халык та таләпчән. Ул күреп тора, без фонограммага җырламыйбыз. Без төре тавышка җырлыйбыз. Һәм инде инструментлар оркестр белән вакытта гына менә шундый моторлык килеп чыга. Шуңа күрә мин бик бәхетле шул теге плеяда артистлар һәм бүгенге затлы артистларыбыз белән эшләвемгә мин иң бәхетле кеше. Менә сез әйтеп үткән барлык артистлар, алар инде безнең зур шәхесләребез бүгенге көндә. Һәрберсе турында аерым китап язып булыр иде, шулай бит. Менә сез үзегез дә шушы артистлар исемлегенә керәсез. Сез бит инде менә әйтеп үткәнегезчә сезнең гомерегез ничек дип әйтик, урысча әйтсәк, сын полка. Кичкенәдән дип әйтик, шушы коллективта тәрбияләнеп үскән кеше. Шуңа күрә сез рәхәтләнеп безнең ансамбльдәге бөтен җирдә күз йомып йөри аласыз дип әйтәсез. Алдала булмый. Алдала булмый берничек тә. Алдагы планнар инде безнең 85 еллык име. Менә ансамбльне сез, мәсәлән, тагын 15 елда ничек күз алдына китерәсез? Менә нинди әсәрләр җырлар идек без 15 елдан, мәсәлән, планнар бар бит инде сезнең? Мин институтта укыткан вакытны студентларга әйтәдем. Әсәсен ул стилизация дигән сүз. Стилизация дигән сүз бар бит инде. Стилизация әсәсен ул. Менә без утырабыз бүген көндә 19 гасырның фольклорында. Минем уйлавымча, менә күп аннарсы минем бер гадәтемне беләсем бит, мин күп укырга яратам, тарихны яратам. Шуңа күрә менә китаплар белән алга тагында яңа программалар казып чыгарып, яңа идеялар һәм инде менә онытылган гадәт-гырфләребезне тагында торгызып, тамашачыга матур итеп күрсәтеп, спектакльләр һәм инде һәрбер артистымның бүген көндә Җырхан бию ансамблен биюче булсынмы, музыкант булсынмы, җырчы булсынмы, мин аларны иҗат кичләрен үткәрәсем килә. Чөнки ул булырга тиеш. Һәрбер шәхес бүген көндә яшь шәхесләр
шул вакытта гына алга барып була. Шуңа күрә планнары бик күп. 15 ел ул күбрәк план кына алдым. Хотя Мин бы инде ансамбльнең 100 еллыгына әзерләнә 100 башладым. еллыгына. Алла берсә 100 еллыгына башлаганда эшләргә язсын. Аны гөрләтеп, матур итеп Россия күләмендә һәм инде дөнья күләмендә эшләргә кирәк. Кубанский казачий хорның юбилеенда утырганда 200 еллыгында мин юрга әйтәдем, юр, мәйтәм карады. Без Россияны икенче халык буенча торабыз инде, шуңа күрә саны буенча. Дик без Кремльдә концерт оештыра алмыйбыз. Юр утырды, чыннан да и шул дәрттән китәргә кирәк. 70 еллыкны Кремльдә үткәрдек, 100 еллык ансамбль минем Большой театрда үткәрәсем килә. Матур итеп, чөнки ансамбль без инде ул сәхнәдә эшләгәнебез бар, хәтерендә гармонны без бийдек Большой театр олы сәхнәсендә. Шуңа күрә 100 еллыкны ансамбльне Большой театрда үткәреп, һәм инде турлар эшләп Россиянең бөтен почмакларына үзебезнең иҗатыбызны күрсәтеп, һәм инде татар милләтенең кем икәнлеген күрсәтергә кирәк. Зур театрда минем дә җырлыйс килә, 15 елдан. Алла берсә, 15 елда бит. Маразимикка кирип тормыйча булмас инде. Һәрберебезгә Ходай Тәгалә исәнлек саулык бирсен. Һәм инде күңел тынычлыклары бирсен. Гаиләдә һәм дөньяда тынычлыклары булсын. Һәм инде бүгенге көндә авыр көннәрдә милләтебезнең һәм дөньябызның шуңа күрә һәрберебезне саклап калырга кирәк. Һәм инде ансамбльне сакларга кирәк. Ансамбль ул тарих. Шуңа күрә тарихсыз киләчәк була алмый. Академия исемендә аларга тиешбез. Шуңа күрә ул яктан ансамбльне саклап калып югалтмыйча тагын да дәү уровеньга күтәреп, матур итеп кенә эшләргә язсын. Һәрберсен яратам, хөрмәт итәм. Һәрберебезгә исәнлек саулык, егетләр, кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да менә бу передачалар, мин аны карап барам һәрберсен. Уйламаган бүгенге көндә мин бу шәһәрдә гастрольдә, именно менә матур вакытта, кояшлы көндә үзем килеп утырмын, үзеннән үзе килеп чыкты. Шуңа күрә әйтәсем килә, сезгә бик зур рәхмәт. Рамил, Нәфисә, башкалар бу передачаны ул бик тә кызык, һәм инде тамашачы белергә тиеш ансамбльнең сәхнәдә генә түгел, сәхнә артында нәрсә тора. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт үзегезгә. Менә безгә инде шундый зур югары бәя бирделәр, хөрмәтле тамашачылар. Без инде бу тапшыруны дәвам итәргәме, юкмы дип тора идек. Мондый сүзләрдән соң инде без туктамыйбыз, без алга таба язабыз. Һәм инде киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Айрат Ринатович, бик зур рәхмәт сезгә тагын бер кат әңгәмәгез өчен. Һәр коллективта шушындый укымышлы, шушындый белемле, шушындый югары оста җитәкчеләр булсын иде дип телисем килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз.